су киягылып тұрды. Тыңладым шул, тулды күңгелләр, я басқышлы, я секелтәле булып, узып китеп бара гомерләр. Шул чагымда күз алдымнан узды тормышымның һәрбер баскычы. Шул кичерешләрне тасвирләргә бир Ходаем телләр ачкычы. Бер бурылышта бәхет көтеп торса, икенчесендә кайгы хәсрәтләр. Шуны аңлап кына яшәп булды, безгә дә килер диеп рәхәтләр. Бер бакчада шаулап гөлләр үсте, икенчесендә гөлләр сулдылар. Безнең узган гомер юллары да мәңге онытылмаслык булдылар. Изге матур уйлар килде күңелгә, шушы кине тыңлаган чагында, калган гомерләрне матур итеп яшәргә язсын иде тагында. Автор Гөлнур, Галимова.